Сәлем, дуслар! Мин үз изоляция вакытында бер тәҗрибә эшләдем. Хәзер сезгә дә күрсәтәм, ничек вируслар сабыннан курка. Аның өчен безгә кирәк була кара борыч, сабын һәм ак кагаз. Ак кагазга үз рәтен төшерәбез. Һәм кисәбез. Минем инде кул сурәте әзер. Хәзер суга кара борыч салабыз. Һәм сабынны тамызлабыз. Менә шулай вируслар сабыннан курка. Кулларыгызны юыгыз һәм бернинди дә вируслар сезгә куркыныч булмый.